Тәтешнең кадет мәктәбе бу егетләрнең барсы да диярлек авылда туып эш белән чыныгып үскән. Бүген укуның ничек тәмамлануы белем алу шартлары белән Россиянең Иминлек Советы Сәркатибе Николай Патрушев, ил президентының Идел буе округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров һәм республика президенты Рустам Миңнеханов таныштылар. Балалар көне белән дә котлыйлар. Очень отрадно сегодня было слышать, что многие из вас выбирают специальность после окончания поступления в высшие военные учебные заведения. Вы будете гордиться и тем образованием, которое вы здесь получили, и, конечно, надеюсь, дальше достойно продолжите обучение. Мы гордимся, что учебный процесс, воспитательный процесс идет в том русле, который сегодня поставил перед нами президент Российской Федерации Владимир Путин. И то, что в основном, основная часть выпускников идет в высшие военные учебные заведения, это говорит о той системной работе, которая здесь организована. Президент кадет мәктәбенә тир җиһазлары сатып алу өчен сертификат тапшырды. Николай Патрушев истәлеккә хәрби сувенир бүләк итте. Кадет мәктәбе 2004 елдан бирле эшли. Ул хәрби патриотик тәрбия бирү буенча республикада иң көчлеләрдән санала. Хәзер монда 129 бала белем ала. Татарстаннан тыш Ульяновск, Чувашия, Морель республикаларыннан шулай ук Санкт-Петербургтан да килеп укучылар бар. Хәрби хезмәткәр булу миңа бик ошый, чөнки мин кичкенәдән үк аларны күргәнем һәм миңа бик катышады. Шуңа күрә монда килергә булдым. Бу хәрби юнәлештә, аннан соң патриотик юнәлештә балаларны монда килеп, белем алып, тәрбия алып, бергә бер гаилә булып яшәүләре ул безнең әйтергә кирәк илебезнең киләчәге. Кунаклар мәктәпнең тренажерлар залы спорт мәйданчыгын карап чыкты. Физик тәрбия һәм спорт белән бүгенге көндә шәһәрдә генә түгел, авыл җирлегендә дә шөгыльләнергә мөмкин. Хәзерге вакытта без Тәтештән 40 км чакрым ераклыкта булган Бакырчы авылында. Күргәнебезчә, монда волейбол һәм баскетбол белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнергә була. Ә инде менә бу якта ремонтланган төзек мәктәп. Әлеге объектлар белән бүген дәрәҗәле кунаклар да танышты. Бакырчы авылындагы бу спорт комплексы республика программасы хисабына һәм игенәчеләр ярдәме белән төзелгән. Тренажер залы һәм көрәш белән шөгыльләнү өчен махсус залы бар. Бирдә бер юлы 50 кеше шөгыльләнә ала. Авыл җире өчен зур сан бу. Балалар укудан соң, олар эштән соң мускулларын ныгыта. Фитнес центрга йөрибез, ие һәр көнне фитнес центр ачыла, кич белән эштән соң йөрибез инде без анда. Яшьләр дә килә, алыраклар да килә. Продукция, которая ты пьешь. Ауылларның тотрыклы үсеше Россия дәрәҗәсендә узучы киңәшмәнең төп темасы. Яшьләр монда калсын, балалар күбрәк тусын өчен икътисадның тотрыклы булуы кирәк. Чөнки эш урыннары һәм социаль уңайлыкларның булу булмавы шуңа бәйле. Менә бу Тәтештәге механика зауды. Аңа 1967 елда нигез салынган, 2008 елда яңа корпус төзелгәч иштештерелә торган продукция күләме арткан. Бүген күрсәткечләр буенча Казан вертолет заводының иң яхшы бүлекчәләренең берсе булып санала. Монда 8000-дән артык деталь җитештерелә, хәзерге вакытта 130 кеше эшләй. Авылның киләчәге яшьләр. Бүген халыкара балаларны яклау көне уңайыннан Сабан туе оештырганнар. Милли уеннарына килгән кунаклар да тамаша кылды. Эш һәм уңайлы шартлар булгач, яшьләр күчеп кайта башлаган. Авыл җирлекләренең үсеше бүген шуннан тора, ди Иминлек Советы әгъзалары. Бакырчы авылы үрнәгендә Россиянең башка салаларын да үстергән ниятлиләр. Тәтеш районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.